Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Әлеге факт бойынша Россия Федерациясы Җинаятьләр кодексының 159 маддәсенең 4-нче өлешендә каралган мошенниклык җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатылды. Полиция бүлегендә җинаятьчен тикшерү дәвам итә. Кыргалдарлар схемасы. Гаиләләрен террорчылардан коткарабыз дип уйлап җинаять кылганнар. Бу чара бик кызыклы. Гомумән бик актуаль проблемалар ачылды. Яшьләр күбрәк килсә шушындай проектларга бик яхшы булыр иде. Гаилә автобусы. Табиблар, юристлар, психологлардан торган экспертлар командасы бушлай консультацияләр үткәрде. Бу һәм башка милли хәзинәбез булган милли татар киемнәре һәм аларның бизәкләре Әлмәттәге ачык остаханәләрнең осталарын шулай ук рухландыра. Ачык остаханәләр. Әлмәттә җирле осталар милли касәпләргә нигезләнгән сувенир продукциясе булдырачак. Әлмәттә Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре телефон мошенниклыгы схемасын ачкан. Төрле шәһәрләрдән бер-берсен бер кайчанда белмәгән 3 яшь кеше кыргалдарларга ышанып, алар кушканны эшли башлый. Алар үз гаиләләрен террористлардан коткарабыз дип федераль куркынычсызлык хезмәтенең яшерен бурычын үтиләр дип уйлап җинаять эшенә баралар. Бу хакта тулырак Алсу Ахмәтҗанова материалында. Альминск полиция дежурная часть, что у вас? Коллекция тәңкәләре, орденнар, кыйммәтле сәгатьләр һәм җәүһәрләр. Булар барысы да 72 яшьлек Әлмәттә яшәүченеке була. Һәм бер көндә булар барысы да аның өеннән эзсез югала. Караклар 18 һәм 20 яшьлек 2 егет һәм кыз була. Кыргалдарлар башта алар алдында үзләрен цифрлы үсеш министрлыгы хезмәткәрләре итеп күрсәтә. Һәм аларның дәүләт хезмәтләре, счетлары хакерлар тарафыннан акчалары тыелган оешмаларга күчерелгән дип игълан итәләр. Ә соңыннан терроризмны финанслаган өчен төрмә белән куркыталар. Кыргалдарлар яшьләргә федераль куркынычсызлык хезмәтенең штаттан тыш хезмәткәрләре булырга тәкъдим ясыйлар һәм шулай ук бер әлмәтленең өендә эзләнүләр үткәрергә кушалар. Аңа хәтле шушы егет һәм кызлардан аларның бай туганнары турында сораштыралар. Шулай итеп кызның бабасы шушы кыргалдарларның корбаны булып чыга. Кыз ялган оперативникларны бабасының өенә кертә һәм үзе китә. Егетләр сейфларны ачып 70 миллион сумлык кыйммәтле әйберләрне сумкаларына тутыралар һәм курьерга биреп җибәрәләр. Монда аларны чын полиция хезмәткәрләре таба, ә аларны хуҗаның уяу танышы чакырган булып чыга. Шулай итеп яшь егет һәм кызлар үзләре дә аңламыйча җинаять эшенә тартылалар. Әлеге факт буенча Россия Федерациясы Җинаятьләр кодексының 159 маддәсенең 4-нче өлешендә каралган мошенниклык җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатылды. Полиция бүлегендә җинаятьчен тикшерү дәвам итә. Алсу Ахмәтҗанова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәткә гаилә автобусы килде. Бу агымдагы елда старт алган республика проекты. Аның кысаларында экспертлар командасы, табиблар, юрист, психолог, социаль хезмәткәрләр һәм башкалар республика шәһәрләрендә күчмә чаралар үткәрә. Калабызда файдалы очрашуны безнең төшерү төркемендә күреп кайттым. У него ответная реакция защититься. Да, потому что на его территорию же нападают, ты тебя обвиняют, он чувствует себя в безопасности. Әлмәт экспертлар юл алган 5-нче шәһәр. Проект командасында психолог, табиб, репродуктолог, медиатор, гаилә юристы, социаль яклау органы, Россия социаль фонды вәкиле һәм төп дини конфессияләр вәкиле бар. Белгечләрнең максаты республика гаиләләре өчен очрашулар һәм индивидуаль консультацияләр уздыру. Мисал өчен психолог ничек компромисс табарга, бәхетле мөнәсәбәтләр булдыру һәм аны саклау турында сөйләде. Нам не нужно игнорировать свои чувства. То есть мы их должны принимать, несмотря на те установки, которые нам даны были в детстве. То есть проживайте свои чувства, называйте их. Я люблю, я ненавижу, мне не нравится, мне горько, мне больно и так далее. Проживайте их вместе со своим партнером. И приучайте его тоже так же об этом говорить. Балаларны тәрбияләү темасы да аеруча кызыксыну уятты. Белгечләр мөстәкыйльлек һәм үз-үзенә ышаныч булдыру өчен нинди шартлар тудырырга кирәк, проблемаларны чишү һәм карарлар кабул итү өчен ирекне нинди күләмдә бирергә кирәк икәнен сөйләде. Нәтиҗә өчен генә түгел, процесс өчен мактарга кирәк булуын да ассызыклады. На самом деле важно хвалить не только за конечный результат. Чынлыкта исә ахыргы нәтиҗә өчен генә түгел, ә тырышлык өчен дә мактау мөһим. Әйе, бәлки бала бу эшне сынаулар һәм хаталар аша башкарып чыккандыр. Барлык эштә аларга җиңел бирелми. Һәм нәкъ менә сезнең игътибарыгыз һичшиксез яратуыгызны күрсәтергә ярдәм итәчәк. И как
раз таки это и поможет показать, что вы, безусловно, любите ребенка. Проект программасы төрле категориядагы гаиләләрне, яшьләрне, ир белән хатын булырга әзерләнгән парларны, беренче бала көтүче, аз керемле күп балалы гаиләләрне үз эченә алырлык итеп эшләнгән. Чаралар комплексын үткәрү гаиләләрдә уңай атмосфера тудырырга һәм төрле активлыкларда бергәләп катнашу аша аларның мөнәсәбәтләрен ныгытырга мөмкинлек бирәчәк. Индира Садикова әйтүенчә, 12нче мәктәптә гаилә белеме исемле дәрестән тыш предмет кертелгән. Экспертлардан алынган мәгълүматны урта һәм өлкән сыйныф укучыларына да сөйләргә планлаштыра. Бу чара бик кызыклы. Гомумән бик актуаль проблемалар ачылды. Яшьләр күбрәк килсә шушындай проектларга бик яхшы булыр. Проект Татарстан рәисе гранты ярдәмендә тормышка ашырыла. Киләсе елда төбәкнең 8 шәһәрендә узар дип планлаштырыла. Сәгать ярымга барганнан соң эш индивидуаль форматта дәвам итте. Һәрбер теләгән әлмәтле үзенең кызыксындырган сорауларын белгечләргә бирә алды. Осны Риба Ямаратов яңалыклар вакыты Челмә телекомпаниясе. Әлмәттәге ашык остаханәләрдә татарларның декоратив гамәли сәнгате буенча лабораториясе старт алды. Проект реактор арт резиденциясе белән берлектә эшли. Аның кысаларында 2 ай дәвамында җирле осталар милли үрнәкләрне тирәннән өйрәнеп, Әлмәт төбәгенә хас касәпләргә нигезләнгән сувенир продукциясе булдырачак. Проектның беренче көнен Рәдифә Нигъманова күреп кайтты. Күп төрле калфаклар, яка чылбыры, камзуллар, балай тәкле күлмәкләр. Бу һәм башка милли хәзинәбез булган милли татар киемнәре һәм аларның бизәкләре Әлмәттәге ашык остаханәләрнең осталарын шулай ук рухландыра. Бүген биредә яңа проект старт ала. И мы когда-то соберемся и сделаем целый цикл. Лабораторияның максаты калабыз белән рухландыра торган һәм аның үзенчәлеген чагылдырган сувенир продукциясын эшләү. Катнашучыларга 2 ай эчендә элмәчегеш, келәм чигү, киез һәм керамика белән эшләү техникасын үзләштерергә кирәк булачак. Шуңа нигезләнеп авторларга үз эшләнмәләрен ясарга тәкъдим ителә. Лабораторияны оештыручылар республикада танылган рәссамнар, декоратив гамәли сәнгать осталарын чакырып, һөнәрчеләргә ярдәм итәчәк. Это 4 направления. Керамика, войлок, тамбурная вышивка и ковровая вышивка. 4 направления, которые освоят участники лаборатории. Сама лаборатория будет длиться целых 2 месяца. Будут разные мастер-классы, будут выезды в деревенские музеи. Вот мы завтра поедем в деревню Минибаево, вот потом поедем в Казань. В общем, будет такая насыщенная программа, будет много исследований городских, каких-то муниципальных. Вот. И также будут приезжать специалисты, художники, ремесленники, которые будут обучать именно этим направлениям. Лаборатория кураторы креатор Мира Рәхмәт. Ул кул эше татар һөнәрләре бюросына нигез салучы. Аны Әлмәтлеләр Казан җыя фильмының продюсеры һәм автордашы буларак та белә. Беренче очрашуга ул үзенең фикердәшен, тарихчы һәм этнограф безнең якташыбыз Гөлшат Нугайбакованы чакырган. Гөлшат ханым 5 яшеннән милли бизәнгечләр, борынгы кием салым туплау белән мәшгуль. Аның шәхси коллекциясе күргәзмәсе Мәскәүнең Царицыно бистәсендә куелган, шул арада Казанда ачылырга тора. Помимо того, что есть коллекции, есть еще огромные знания и погруженность в эту тему. И здорово, что Гульшат Нугайбекова, она может и рассказать. Коллекция булудан тыш Гөлшат ханымның бу темага белемнәре булу кадерле. Аңа була гадәттә музей пыяласы артында була торган экспонатларны бүген тотып та карарга мөмкин. Ә кайбер музейлар мондай экспонатлар турында хыяллана гына. Чөнки анда 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башына каранган эшләнмәләр күп. Есть очень много предметов конца 19 века, начала 20 века, да. Это большая ее работа, очень много лет по коллекционированию. Это действительно не просто по всем фронтам, но это большой показатель того, как человек интересуется и как важно это сохранить. Лабораторияда катнашучылар Гөлшат ханымның тарихи киемнәргә караган мәгълүматын тыңлый алдылар, сорауларына җавап алдылар. Рәдифә Нигъманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татнефть профсоюзының 5-нче киберспорт ярышларының ябылу тантанасы узды. Креатив процесслар фабрикасы мәйданчыгында катнашучылар һәм җиңүчеләр зур ярыш юлының йомгакларын чыгару өчен җыелды. Бу сезонның төп тренды фиджитал. Бу форматта катнашучы башта цифрлы дөньяда көч сынашса, аннан соң чын спорт мәйданчыгына чыга. Быел ярышлар барлыгы 9 дисциплина буенча узды. Тантаналы шартларда ярышларның җиңүчеләре бүләкләнде. Алар бөтен сезон дәвамында түземлек, сабырлык,
барлык усталык һәм җиңүгә омтылыш күрсәттеләр. По запросам членов профсоюза мы все время что-то улучшаем, что-то дополняем. В этом году мы внедрили дополнительные новые дисциплины. Время идет вперед, что-то нужно улучшать, дополнять. И во всем мире сейчас очень популярен фиджитал формат. Фиджитал формат — это когда люди сначала, так скажем, в цифровом формате играют, а потом уже вживую. Конечно, это чуть сложнее, чем организовывать, так скажем, обычные дисциплины, да? Но повторюсь, то, что мир меняется, и поэтому то, что мы делаем, это стоит того. Татнефть профсоюзының ветераннары арасында традицион бильярд ярышларда узды. Оештыручылар сүзләренә караганда, өлкән яшьтәгеләр арасында бильярдның популярлыгы елдан-ел арта. Быел ярышлар Россия халыклары бердәмлеге елына һәм Татарстан Республикасында хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына багышланган. Наверное, это именно тот вид спорта, который продлевает жизнь и дает возможность вам себя чувствовать сильными, здоровыми, меткими. Турнирда 50-дән артык кеше катнашты. Катнашучылар географиясе киң. Алар Татнефтьнең структур подразделениеләре, Таграз холдингы, кеше нефть компанияләре ветераннары. Самое важное, что... Иң мөһиме, ветераннар бу ярышларда актив катнаша. Алар ныклап әзерләнә. Үз беренчел профсоюз оешмалары дәрәҗәсендә алдан сайлап алулар үткәрә. Бирдә иң көчлеләр катнаша. Здесь участвуют самые сильнейшие. Владимир Григорьевич Баулы шәһәреннән турнирга килгән. Баулы нефть идарәсе ветераны, мактаулы нефтче. Ул нефть тармагына 40 елын биргән. Уенга мәхәббәт балачактан ук туган. Ул вакытта профессиональ өстәлләр урынына подшипниклардан ясалган өй өстәлләре булган. Я считаю, эта игра... Минемчә, бу уен пенсионерларны озаграк яшәргә дәртләндерә. Алар үзләренең сау-сәламәт икәнлеген, барысы да яхшы икәнен сизсеннәр өчен. Мин бу спорт түрен бик популяр дип саныйм. Аны алга таба популярлаштырырга һәм үстерергә кирәк. Ул безнең яшебезне озайта. Я считаю, что это очень даже популярный вид спорта, и надо его дальше популяризировать и развивать. Он продлевает наш возраст. Үз ветераннарның уңышларын беренчел профсоюз оешмалары рәисләре дә игътибар белән күзәтә. Мы являемся активными участниками различных... Без төрле спорт чараларында актив катнашабыз. Шул исәптән Әлмәт муниципаль районы буенча шәһәр ветераннар советы үткәрә торган 3нче яшьтәге ветераннар спартакиадаларында да. Шулай ук Татнефть профсоюзы уздыра торган спорт турнирларында да. Соответственно, турниры, которые спортивные проводят Татнефть профсоюз. Ярышлар 2 яшь категориясендә узды. 60-тан 69 яшькә кадәр һәм 70 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Ветераннар тагын бер тапкыр избатладылар. Актив озын гомер өчен бернинди дә киртә юк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Получ Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча пешергә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.